Сезгә Миләүшә гөлләре турында, фиалкалар турында әз генә сөйләп үтәсем килә, аларны үрчетү, күчерү турында. Фиалкалар хәзер менә кайсы берселәр инде фиалканың ял итә, кайсы берселәр инде аның яңадан әнә чәчәккә берләнделәр. Менә булар инде яңа гына күчереп утырткан фиалкалар, булар яфрактан бәби чыгарып, үрчетеп утырткан фиалкалар. Булар сортлы фиалкалар, махровыйлары да бар арасында. Гадиләре дә бар, ике төслеләре, төрле төслеләре, бер генә төслеләре дә бар. Фиалкаларны инде мин гомумән яратам үстерергә. Фиалкаларны дуслар үстергән вакытта игътибарлы булырга кирәк. Яфраклары менә шулай матур булып, куе булып торсын өчен, куе төсле булып торсын өчен даими ашлап торырга кирәк. Һәм инде туры кояш нурлары төшә торган җирдә үстерергә ярамый фиалкаларны. Фиалкаларның яфраклары саргая башлый. Әгәр дә кояшлы тәрәзә төбенә куйсагыз, бу инде иң зур ялгыш була. Тәрәзә төбендә алар инде матур булып утыралар, сүз дә юк. Шулай да аларны әз генә шыгырак урынга куярга кирәк. Матур булып чәчәк атып, шушындай яфраклары куе төстә булып торсын өчен. Фиалкаларны үрчетү турында да сөйләп китим әз генә. Фиалкаларны ике төрле ысул белән үрчетергә мөмкин. Беренчесе инде аның фиалкалар күбәйгәч, менә шулай куергач, күбәйгәч, аралап күчереп утырту, бүлеп утырту, бүлгәләп, зурайган фиалкаларны инде зур төпләрне. Һәм менә шулай яфрагыннан да үрчетергә мөмкин. Менә шулай яфрагын инде беренче рәттәгесен түгел, иң олы яфрагын алабыз. Иң олы яфрагын сак кына итеп, сындырыпмы, кисепме, алып, суга куябыз. Менә шушындай сау сәламәт, бер нинди фәлшесе булмаган яфракны алып суга куябыз. Суда тизрәк тамыр җибәрсен өчен фиалка яфракларын куйган суга бер таблетка активированный уголь күмер салып җибәрергә мөмкин. Аптекаларда сатыла торган, без куллана торган гади күмер салып җибәрергә мөмкин. Бу фиалкага гына кагылмый, башка төрле гөлләрне тамырландыру өчен дә бик яхшы ысул. Бу инде күпмедер вакыт үткәч тамыр чыгарачак. Шушы яфрак тамыр чыгаргач, без инде аны туфракка төртеп куябыз, утыртып. Тагын күпмедер вакыттан ул инде менә шушылай төбеннән кичкенә менә шушындай бәбиләр чыгарачак. Менә булар яфрактан үрчегән фиалкалар барысы да. Үрчетү тәртибе менә шушылайрак, дуслар. Башка гөлләрне ашлаган кебек фиалкаларда ашлама сырыйлар. Аларны да вакыт-вакыт ашлап торырга кирәк. Озак чәчәк атмаса, фиалкаларга әз генә стресс ясап алырга мөмкин. Стресс ясау инде ул әз генә салкын урынга куеп алу дигән сүз. Бу артык салкын урынга түгел, күпмедер вакытка, 3-4 сәгатькә плюс 10-12 градус булган урынга куеп торырга мөмкин. Шуннан соң инде алар да бу инде чәчәк атырга менә зур булып үскән гөл чәчәк атмый утырган очракта гына. Шул очракта гына кулланыла бу ысул. Бу гөл инде чәчәк чыгарып килә, менә аның инде берләнеп килә ул. Бу инде 1-2 ай ял итте фиалка, әнә аның яңа берсе менә ул чыгарып килә. Бу гөлгә стресс кирәк түгел. Шулай ук, дуслар, фиалкалар сквозняк булганны, җил йөргәнне яратмыйлар. Кыш көнендә фиалкалар утырган тәрәзә тыкрыйларыннан тәрәзәне ачарга ярамый. Туфрагы салкын булганны яратмыйлар. Туфрагы салкын булса, салкын тәрәзә төбендә утырса, алар инде авырып, үләргә дә мөмкиннәр, юкка чыгарга да мөмкиннәр. Туфраклары күгәрергә мөмкин, төрле күгәрек авырулары килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә ачык җил йөри торган салкын дымлы тәрәзә төпләрендә тотмаска кирәк фиалкаларны. Күчереп утырткан вакытта фиалкаларны зур савытларга утыртмаска, кичрәк савытларга утырту сырала. Менә шулай ваграк савытларга, бу менә мин әле бу яңа төрле савытлар таптым. Ничектер урынны әзрәк ала кебек, минем гөлләрем күп бит. Шуңа күрә урын җиткереп булмый. Менә бу үзенә күрә бер төрле котылу чарасы. Урын экономияләү өчен. Менә шушылар, дуслар, фиалкалар турында сезгә әйтәсе килгән сүзләрем шушылар иде. Узган тапшыруларда без инде орхидеялар турында сөйләп үткән идек. Тагын сезгә берничә фикер әйтеп китәсем килә. Бу инде аны күчерүгә кагыла, яки үрчетү турында да әйтеп китәргә телим. Орхидеяларны менә күрәсезме, бу инде олы гөл. Бу гөлгә бер 10 яшьләр чамасы. Бу инде берничә тапкыр күчерелгән.
Шулай булса да, менә инде ул хәзер аны тагын күчерү сорый. Күрәсезме, ничек итеп үскән? Менә шушы урынына кадәр туфракка батырып, инде аны хәзер күчерергә кирәк. Шушы иске туфрагыннан алып, менә булай кипкән тамырларын кисеп, кипкәннәрен генә дуслар, менә бу тамырларның әйбәтләренә кагылырга ярамый. Менә шушылай, менә шушындый булып, кипкәннәрен генә кисеп алабыз. Бу яшел тамырларның бөтенесен савыт эченә батырабыз. Гөлне чүлмәктән тартып алгач, астагы ширегән тамырларын, начарайган тамырларын кисәбез. Һәм менә бу кәүсәнең инде менә шуннан астарак өлешен сындырып кисеп яки сындырып алабыз. Чөнки аңа менә шушы тамырлар инде җитә. Туфракка тутырып куярга, тыгып куярга. Туфрагы инде безнең махсус туфрак сайлыйбыз. Орхидеялар өчен үзенең аның туфрагы сатыла. Булар инде төрле фирмаларныкы булырга мөмкин. Күбрәк инде аның мүге түгел, менә шушы агач кайрысы яки күмер булырга тиеш. Игътибар итегез. Әгәр дә инде мүге күбрәк, туфрагы күбрәк булса, андыйны сайламагыз, андыйны гел яратмый, тамырлары чиреп китәргә мөмкин. Орхидеяларны ике төрле итеп сугарырга мөмкин. Төбенә су салып, менә шушылай төбенә салабыз инде суны гадәттә, һәм артык суын инде без аның менә шушылай түгәбез, артып калганын. Һәм табакка утыртып, табакка куеп, суны инде иркенләп сибеп, калганын кыйындырып, калганын түксәк тә ярый. Әгәр дә сезнең гөлләрегез, орхидеяларыгыз инде берничә ел чәчәк атмый утырса, шулай ук аңа стресс ясарга мөмкин. Яки аңа салкын су сибеп алырга төбенә, салкын су сибеп, 5-10 минут шул суында тотып торырга, яки инде әзрәк салкынча урынга куеп стресс ясап алырга. Бу инде берничә ел, 2-3 ел дәвамында чәчәк атмый утырган гөлләр турында. Минем гөлләрем алай стресска мохтаҗ түгел, алар үз вакытларында чәчәк атып торалар. Менә аларның, менә әле генә чәчәк атып бетергән ботаклары, менә бусы да инде чәчәк атып бетерү дәрәҗәсендә. Менә бу гөл чәчәк атып бетерүгә мин инде моны күчерәчәкмен, Алла бирсә. Күчерәм һәм менә шушылай 20 см калдырып, сабагын инде кисеп куям, менә булар кебек кисеп куям. Шуннан соң инде ул менә моннан яңа сабаклар чыгарып чәчәккә берләнәчәк, Алла бирсә.